Башка еллардан аермалы буларак, тагын да масштаблырак димме соң. Һаман да без күбрәк сәләт белән танышабыз, аның яңа якларын ачабыз һәм менә бу юнәлештә, шушы ачылышларда иң зур рольне сәлкечләр уйный. Но когда мы спрашиваем, сколько раз вы были на Саляте, у нас есть ребята, которые говорят 14 раз, 21 раз. Ну, то есть невозможно, если ребенку не нравится, он не поедет в то место, где ему не нравится. Birinchi topqir kelganda unda bari tek ish flagshtoqdan bor edi, ham biz prezentatsiyalarni Shiramda ko'rsataydik. Hozir bor bizning sahna, bor qurultoy 1500 salkish siydira turgan. Shunga ko'ra Salat o'sa, meni hatto ko'z oldidan ketirgan qo'rqan narsa bo'lsa, 30 yildan shahardir. Пожалуй, из всех молодежных мероприятий, на которых мне доводилось бывать, это, возможно, самое массовое. Это, конечно, внушает такой трепет и, соответственно, и ответственность перед всеми, кто здесь появляется в том числе. Салет – это масштаб, это качество и это включенность участников и суперзабота организаторов. Яхшы кайф алып килә. Һәр көн минуттан елмаеп торган балаларны күреп, әйдәманнарны күреп, остазларны күреп, үзең дә елмаясың, үзең дә яшәрәсең. Әйтергә була инде, минем өчен энергия чыгана. Гомумән форумнарны яратам, һәм мәсәләт биләр форумда ниндидер йөзем бар. Һәм әлеге йөземне ел саен тотып карыйсы килә.